ягып ята, матур итеп. Менә булмаган кешеләр моннан гына су алалар. Менә баскычында менәбез. Бу чишмәне җәй көне тагында матуррак итеп. 18 яшьлек улыбыз халәп булды. Фаҗигале рәвештә инде үлде 12 елда. Шул Ютазы Бәйрәккә юл дип атала инде. Тауга менә торган юл. Исемен кабатлап торасы килде инде. Кешеләр дә белсен дип, менә шул Булат исемен бирерим, шул чишмәне тергезсәк дип, Салават шул эшкә тотынды инде безнең. Чишмәсе дә, суы да юк. Чишмәсе дә юк инде. Аның просто урыны гына бар инде чишмәнең. Состоит 80% из воды, и мы еще должны... Шундый беседкасы бар. Моннан юлга карап торырга була.